Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 6 июль сейшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн күтәренке кәефләп калабыз. Тарихка бүгенге көн нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Мунчага карата татарның элек-электән килгән айрым бер мөнәсәбәте бар. Ни өчен мунча безнең милләт өчен шулкадәр кадерле? Аның белән бәйле риваятләрне мунча керү йолалары турында язучы, фәлсәфәче Рабит Батулла үзенең ядкарханәсе җирлегендә урнашкан мунчасы мисалында бәян итәчәк. Ассаламу алейкум, исән саулармысыз, хөрмәтле туганнар. Без менә Биектау төбәгенең Шыршы авылында ядкарханәдә булдык яңа гына. Менә шушы ядкарханәнең үзенә күрә бер мунчасы да бар. Сез күрәсез аны мунчаны. Мунча фәлсәфәсе татарда бик борынгыдан килә. Һәр хәлле татар гаиләсе мунча салган. Һәр татар гаиләсе кунакка чакырганда кунакны мунчалы кунакка чакырган. Әгәр кунакка чакырып та бит мунча якмаса, кунакның кайберәүләре үпкәләп тә киткән, чөнки мунча якмады хуҗа. Дәйме? Ни өчен ул мунча бик кадерле татарларда? Аның бик борынгы риваяты бар. Беренчедән, мунчаның аның үзенең культурасы бар, үзенең әдәпләре бар, үзенең кирү йолалары бар. Ни өчен икәнлеген мен сезгә аңлатып китәрмен. Беренчедән, иң беренче риваяткә күчик. Каян килеп чыккан мунча? Мунча ул бик борынгы заманнардан, бәлки ул хәтта бит грек, Афина, Италия мунчаларына барып тоташа торгандыр. Әмма дә ләкин име борынгы бабаларыбыз мунчаны бик күп еллар әүвәл белгән. Һәр хәлдә Болгар дәүләтендә мунча культка әверелгән. Мунча ул сафланып, тазарып, тәнне чистарту гына түгел. Мунча, Болгар мунчалары, ул чит ил сәүдәгәрләре белән очрашу, килешүләр төзү, чит ил сәясәтчеләре белән килешүләр төзү, дәүләт ара мөнәсәбәтләрне уртага салып сөйләшү урыны да булган. Хәтта Болгар мунчаларында шахмат клублары да булган. Шахмат уйнаганнар. Ягъни Болгар мунчалары клуб вазифасын үтәгәннәр. Ягъни анда клубта нәрсә булса, ул вакытта шул булган име. Инде дә килеп, хәзер мунчаның каян килеп чыгышы турында. Ханның 3 угылы булган, картайып бара торган ханның 3 угылы булган, инде үсеп җиткәннәр, аларны өйләндерергә кирәк булган. Беренче угылын өйләндерә, үсеп баручы инде бер табыр яги анда бер кабиләнең кызына, бик шибәр кызга. Бер-ике атнадан соң ширләргә салышып, бу угыл үлә. Аннан соң йола буенча, төрки татар йоласы буенча, минем абыемның хатыны, мин яшь булсам да, миңа калырга тиеш була. Аның малы да миңа калырга тиеш була. Ул икенче малаенда шушы хатынга өйләндерә дә, бу бер-ике атнадан соң тагын үлә, ширләп. Инде өченче малай, төпчек малайы. Бу хан бит инде башка бала таптыра алмый хатыныннан. Соңгысы да шушлай үлсә, бөтенләй хан варissыз кала. Гомумән нәселсез кала. Шуннан соң аксакалларын җыя хан, әйтә, менә нишләп минем малайлар үлде, минем огланнар үлде дип. Аксакаллар әйтә, синең хатының, синең киленең юхаҗыландыр. Ничек инде юхаҗылан? Әгәр дә юхаҗыланнан чыга икән бит, туа икән бит, ул киндексез булырга тиеш. Һәр имезүче хайваннарның, булсын бузау булсын, булсын пошый булсын, булсын ир кеше, хатын-кыз булсын, бит, аның киндеге була. Ә күкәйдән чыккан, ягъни җыланнар, тавыклар, әтәчләр киндексез. Менә шуңа күрә бит, син мунча яктыр. Мунчага никахтан соң бит мунчага кирерсез, һәм хатынның шишендереп кара,
Шулай итеп алар шәрә килеш мунча кергә тиеш булалар. Һәм шунда хатынның киндексез икәне ачыклана. Киндексез икәнен белгәч, җигет Ханзада тиз генә чыга да ишекне кадаклап бикләп куя, дигәндә эчтә су да юк, ни да юк. Җыланнар сусыз яши алмыймы? Шулай итеп иссе мунчада җылан җыгылып үлә. Шундан соң инде ул башкага өйләнә дә, ханның нәселе дәвам итә, варислары кала. Әйдә алга таба мунчага кирип карыйк, хәзер нәселәр нинди йолалар көтә икән безне. Мунчага кирүнең үзенең тәртипләре бар, йолалары бар. Әйтик, мәсәлән, шәп итеп мунча ягылган, мин мунчага таба киләм, мунчага бер 10 адым кала, 17 адым кала, дим. Җүтәлләргә теләүдән түгел, әтигендәге кешеләргә, исләргә тиеш, тегендәге җанияләр. Ярты җулга җиткәч, тагын дим. Оннан соң инде мунча ишеген ачып җибәргәндә дип мунча ишеген ачам. Әйе. Менә бу йола ни өчен эшләнә? Әйтик, менә мин мунча кирергә барам, анда кеше утыра торгандыр. Күршеләр бәлки мунчага кергәннәрдер, ир белән хатын анда шәрә килеш җуынып яталар. Мин аларны кыен хәлгә куярга тиеш түгел, үземне дә кыен хәлгә куярга тиеш түгел. Тавыш бирегез, кеше бармы анда дигән сүз бу, сигнал бу. Дип әйтү, әзерләнегез, кеше бар әле дип кычкырса, син кирмисең. Ягъни кешене ояттан коткарасың. Алга таба. Кирәбез. Менә хәзер без мунча алдында утырабыз. Предбанник дип атала бу. Менә себеркеләр эленгән, кайын себеркесе, имән себеркесе, мәтрүшкә катнаштырып ясалганнары бар, сары мәтрүшкә катнаштырып ясалганнары бар. Ул хуш ис чыгара һәм шифалы була. Хәтта Булгар ханының кызы авырган чиракта да ике гарәп килеп мәҗүсилектән Булгар ханын мөселманлыкка кертәләр. Чөнки алар ханның кызын терелтәләр кайын себеркесе белән. Менә кайын себеркесенең шифасы турындагы бу риваят Кайын себеркесе яки анда туйра себеркесе, ул имән себеркесе, яшь имән себеркесе дигән сүз. Менә монда шәй өстәле, менә шушы себеркеләр инде шифа бирәчәк, тәнне чистартачак. Инде менә хәзер без мунча алдыннан мунчага үтәчәкбез. Мин бая әйткәнемчә, әһемләргә кирәк. Әһемләргә, ягъни сигнал бирергә кирәк, тавыш бирергә кирәк. Мин соңгы мәртәбә мунча ишеген ачып җибәрер алдыннан дияргә кирәк. Күрше хатыны мунчада җуынып яткан чиракта анда яки ир белән хатын аларны ятка калдырмасы өчен. Әйдәгез хәзер без мунча эченә кирик. Чөнки шундый риваят бар. Әгәр дә син әһемләп кирмәсәң мунчага, кешеләр булмаса, шайтаннар анда пәри туе оештырып яталар. Шуңа күрә син шуларны күрү белән, мунчадагы пәриләрне күрү белән сине фалиш сугачак. Ягъни син күтәрәмгә калачаксың, паралич сугачак. Менә нәрсә? Ул бит әдәп. Менә әдәп. Һәм дип әйме, кеше юк микән мунчада, ятка калдырмый микән дип, шушы риваятны татар халкы уйлап чыгарган. Анда шайтан да юк, яки анда пәриләр дә юк, ләкин син ялгыз мунчага барган чиракта, яки анда башка кеше булмасын дип, яки булса тавыш бирсеннәр дип, әмләп кергә тиеш. Киттек. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә без хәзер мунчага кирдек. Пәриләр юк, җиннәр юк. Аллаһка шөкер, мине фалис сукмаячак, ягъни паралич сукмаячак. Менә хан инде хәзер никахлы башка хатынга өйләнде. Башка хатынга өйләнде дә мунча яктылар. Мунча яктылар да шәп итеп кыздырылган мунчага керәләр. Ундан соң бер-берсен чишендерәләр. Ир белән хатын, никахлы хатын бергә керергә тиеш. Хәтта бу зарури. Һәм җигет
Менә бу хатын кызның кендеген күрә. Кендеген күрсә, ул шын ата-анадан туган хатын кыз була. Ул аннан соң инде рәхәтләнеп яши бирә, балалар тудыра бит. Менә шуңа күрә юха йыланына хатының юхамы түгелме икәнен айырыр өчен иң беренче никахтан соң мунчага барырга тиешсең. Кендеге бармы юкмы икәнен белергә тиешсең. Кендеге булса, син ул хатын, син аңа өйләнә аласың, кендеге булмаса инде айырыласың яки анда имит башка төрле бер хәл эшләргә тиеш буласың. Мунча керәсең икән син беренче тапкыр яки кунакка баргач, һич шиксез син мунча ягучыларга күчтәрәч калдырырга тиеш. Акчамы, сабынмы, сөлгеме, ниндидер бер истәлекле бер ядкәрме калдырырга тиеш. Бу йола. Менә дуслар, мунча ул бик зур фәлсәфә, бик зур әхлак. Һәм бу безнең динебезгә каршы килми. Мунча мавзугы шушының белән тәмам. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Хушыгыз. Рабит Батулла сөйләп киткән мунчалар күчемсез милеккә керә, аларга бәяләр артканнан арта бара. Депозитларга ставкаларның түбән, шулай ук илдә икътисадның тотрыксыз булуы халыкны акчаларын квадрат метрларга күчерергә мәҗбүр итте. Бу үз чиратында күчемсез милеккә бәяләрнең артуына сәбәп булды. Якын арада фатир һәм шәхси йортларга бәяләр үзгәрерме? Тулайым алганда күчемсез милек өлкәсендә сәясәт турында без студиябызның кунагы, эксперт Динар Минахмәтов белән сөйләшербез. Хәерле көн исәмсез, Динар әфәнде. Хәерле көн исәмсез. Торак базарына сатып алырга теләүчеләр күп, тәкъдим ителүче торак мәйданнарга җитми дигән фикерне Россиянең төзелеш министры җиткергән иде. Менә бу барлык регионнарга да кагыламы? Шул исәптән безнең Татарстанга дамы? Югыйсә бит менә кая карасаң да бөтен җирдә төзелеш бара кебек. Бу бөтен регионнарга да кагыла. Безнең фатирларның җитешмәләре төзергә җитешмәләр, шуңа аларга спрос зур, шул кешегә аларга возможность юк. Но моның бер причинасы бар, зур нәрсәдән бу булай килеп чыккан. Бу безнең как раз льготный ипотеканы җибәргәнгә шундый причинасы булды. Ну хәзерге көндә бу берничә ай элек шулай иде, хәзерге көндә аларның хаклары төшә бара, ниндидер корректировка бара. Чөнки безнең ул ставкаларны арттырдылар хәзер, ключевой ставка артканга, и шуңа кеше выжидать димсең, көтеп тора хакларның җагына төшкәнен, ипотечный ставкаларның. Шуңа хәзерге көндә безнең предложениелар күбрәк спроска караганда. Шуңа бара хәзер төшә бара хаклар күп регионнарда. Казанда, шулай Казанда да. Сез үзегез төзелеш белән шөгыльләнәсез дә һәм үзегез төзегән йортларны, фатирларны сатасыз да. Авыл ипотекасы белән дә минем белүемчә сез тыгыз эш итәсез. Без күбесенчә җиткерәбез регионнарда. Ул күбесенчә бит шәһәр эчендә участоклары юк. Шуңа күбесенчә бу эләгә безнең районнарга дип әйтәм инде. Шуңа йортларны сатабыз льготный ипотека буенча, сельхоз ипотека дип аталган ул поставки 2,7. Ну бүгенге көндә аларны тоже туктатып торалар. Бик әз генә объем белән чыгаралар. Шуңа хәзер күп кеше китә обычный ставка буенча алырга йортларны. Мондай ставка күпме? Мондай ставка 8-дән 7-дән 9-га хәтле. Теләүчеләр күп. Теләүчеләр күп шул льготный ипотека буенча. Шуңа хаклар да үсте. Зур үсте загородный недвижимость хаклар. Шуңа анда тоже ниндер тукталыш башланды димесең. Спрос әзия. Бу вакытлыча гына күренеш булыр дип уйлыйсызмы? Льготный ипотеканы дальше җибәрмәсәләр, бу вакытлыча гына булмас дип уйлыйм. Тукталып калачак. Чөнки материалга хаклар бик артты. Рабочая сила юк димесең, Россиядә җитмәй, чөнки коронавируска карата кертмиләр иностранецларны. Шуңа хаклар зур. Застройщиклар 300-га төзи алмый, алучылар алмый димесең, шуңа алар да тукталыр дип уйлыйм. Нинди тәкъдимнәр? Төзелеш бит тукталып тормый. Кемнең акчасы бар дигәндәй, алар җиткерә ала, кемнең акчасы юк, алар көтеп тора.
Ну, выжидающий характер хәзер безнең регионнарда. Бу инде билгесез күп менә шулай дәвам Бу итәчәк. билгесез кеше көтә, менә безнең үзебезгә килгәндә дә безнең йортлар бар забронированный, задатоклар бирелгән, сделкага чыга алмыйлар, чөнки банк бирмәй льготный ипотека. Сезнең бит берничә программалар тормышка ашыла бит. Шулар турында да бер-ике сүз әйтеп китсәгез иде. Анда безнең бар төрлечә возможностьлар. Ну, вообще бездә генә түгел, бөтен Россия буенча алганда застройщикларда төрле программа бар. Ул әзер йортлар рынокта кем тәкъдим итә, кемнәрдер җиткерә, кемнәрдер под заказ җиткерә, кемнеңдер программалар бар, фатирны сатып алып, аларында торалар, аларга йорт җиткерелә. Трейдинг дип аталган бай. Кемдер җиткерә под задаток, ну бездә шулай инде әз генә акча биреп, аларга участогын компания үзе сатып алып, үзе җиткереп үзенең акчасын. Әз генә акча ул күпме кертергә тиеш? В среднем ул 150 меңнән и выше. Кемдәдер 150, кемдәдер 500. Безнең үзебезгә килгәндә ул регионнарда 150 мең, Москва территориясында безнең 500 мең. Бу регионнан зависит. Димәк, менә мин үз йортлы булырга теләгем белдерсәм, 150 мең генә сезгә китереп бирәм һәм сез миңа йорт сала башлыйсыз да? Салып бетергәчтән сезгә аны саталар уже әзер йортны, документларын оформить иткәчтән, ясагачтан. Бу төзүчеләр өчен дә уңайлы һәм сатып алырга теләк белдергәннәр өчен дә уңайлы булып чыга бит. Бу бик уңайлы программа дип әйтер идем. Мондый программаны күп застройщикларга, безнең регионнарда эшләмәгән застройщикларга да андый предложение сатса клиент, ул бик уңайлы клиент өчен. Чөнки безнең рынокта дием инде, безнең застройка рыногында күп недобросовестных застройщиков много. Кызганычка каршы. Шуңа бу чиракта кеше минимальный акчасын югалта. Чөнки күбесенчә йортта җиткәндә бит кеше үзенең фатирын сата. В основном кешедә свободный акча юк. Шуңа бу уңайлы программа, чөнки ул йортны анда сатып алыр алдыннан экспертиза сатырга була. И экспертиза әйбәт кенә булса, аны сатып алырга була уже. Курыкмача. Динар әфәнде, менә үз йорты белән яшәргә теләк белдергән кешеләргә нәрсәдән эшне башларга кирәк? Иң беренче. Монда безнең килгәндә җиткергә дип, җиткерү мәсьәләсенә килгәндә башта җирне табырга кирәк инде. Үзеңә туры килгән җирне анда обязательно диемсең, газ булырга тиеш. Чөнки безнең күп очраклар бар. Сатучылар обещать итәдем. Газ. Вәгъдә итәләр, газлар аннары булмай берничә ел. Безнең Казанда да мондый регионнар бар, еллар буе электрический отопление белән яшәүчеләр. Тагын транспорт доступность, мәктәпләр, юллар, садиклар, пробкалар булмай торган яклар булырга тиеш бит инде. Аннарсын участок тапкачтан. Тулайм алганда теләк белдергәч, өйрәнергә кирәк. Менә әлеге базарны тирәнтел өйрәнүдән башларга кирәк булып чыгашлар бит. Дөрес. Бүгенге көнегезне килеп безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Алдагы көннәрдә дә менә бу кызыклы, файдалы сөйләшүләрне дәвам иттеребез дип ышанып калабыз. Сезгә уңышлар телибез. Һәр көнегезне бары тик матур фикерләрдән генә башлагыз. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.